Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Тынычлык проспектына урнашкан Тукай һәйкәле янында бүген Алмат шәрлек урында юк. Бөек Тукайык безгә бүген 130 ел. Анда Илсия Вәлиуллина да булып кайтты. Шаллы укучылары Тукай шырына әйләнеп кайтты. Галиакыш исемендәге лицей интернетта Айгөл Юнусова булып кайтты. Бакчалар игътибар үзәгендә Татарстанда янгынга каршы режим кертелде. Менә монда ачык люк, балалар кулдан ышкынып төшеп китәргә мөмкин. Ачык канализация коюсы өчен кем җавап бирә? Хәбәрчебез ачыклады. Бүген шигърият бәйрәме халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукайга 130 ел тулган көн. Аны бөтен республика, илнең һәм дөньяның төрле почмакларында бәйрәм итәләр. Тынычлык проспектына урнашкан Тукай скверына бүген иртәннән үк халык агылды. Көн дәвамында бирегә кешесеннән алып өлкәненә кадәр барлыгы 6000-нән артык кеше килде. Бакчада тәрбияләнүчеләрне укучылар, укытучылар алыштырды, соңрак язучылар, җәмәгать эшлекләре, мәдәният өлкәсе хезмәткәрләре, җитәкчеләр чыгыш ясады. Көн дәвамында скверда Тукай шигырьләре җырлары яңгырады. Шигърият бәйрәменнән хезмәттәшем Илсия Вәлиуллина репортажы. Һәйкәлне күргәч сыкланып, бик озак тордык карап, әкияттәге геройлар күчкән һәйкәлгә. Тукай һәйкәле янында бүген шигырь бәйрәме. Аның әсәрләреннән шигырьләр, җырлар яңгырый. Иртәнге якта әлеге бәйрәмгә балалар бакчасы балалары, тәрбиячеләр җыелды. Олны һич онытмыйм. Һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр, хәтфәдә юрган иде. Курыкмагыз кышлар, күрепсез, яныгыздан мин барын. Мин тимәм сезгә фәкать, сәраугызны тыңларым. Минем дә әтигем дәвани арчада яшиләр. Без кунакка кайткач, бөтен гаилә белән Кырлайга Тукай музеена барабыз. Мин Габдулла Тукайның шигырьләрен бик яратам. Бүгенге көндә без һәйкәле янында торабыз. Ә мин үзем балалар бакчаларында эшләгәчтен, без балаларыбыз белән, ата-аналар белән бу бәйрәмне бик яратып үткәрәбез. Ә безнең балаларыбыз аның шигырьләрен, җырларын өйрәнәләр, башкаралар. Biz 54-нче гимназия укучылары Тукайның юбилеена бик ныклап әзерләндек. Уку елы башлану белән без һәрбер класска бүлеп бирелде безнең эшләр, биремнәр үтеп бирелде. Өлкән класслар газета чыгардылар. Башлангыч класс укучылары бу Тукай әсәрләреннән иҗат ителгән рәсемнәр ясадылар. Урта звено безнең инде алар төрле шигырь конкурсларында катнаштылар. Габдулла Тукай бәйрәменә аның һәйкәле янына бүген шәһәрнең 6000-нән артык кешесе килде. Шын шүрәлеләр бөтен шәһәр халкын өйләреннән чыгарды. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Әллүкине, үлмәс сазны кайтардың син халыкка, туган тел дип язар идем, йолдыз тизеп хәрефкә. Бүгенге бәйрәмнең төп үзенчәлеге шунда. Анда ел дәвамында аерым уңышларга ирешкән иҗат әһелләренә 100 меңлек шәһәр мэры премиялары тапшырылды. Ул әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә актив эш алып барган 2 кешегә, язучы Николай Олешковка һәм рәссам Анатолий Пашинга тапшырылды. Первый раз вот на этом мероприятии мне очень понравилось. И понравилось то, что вроде бы и холодный ветер, да, но сердца пришедших сюда растопили, и солнышко появилось. Бүген Тукай туган тел бәйрәме. Бөек шагыйребезнең туган көненә табигать та шатлана диярсең. Көн дәвамында күктә бер болыт әсәре дә күренмәде. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Шалының Тынычлык проспектына урнашкан Тукай һәйкәле янында бүген Алмат шәрлектә урын юк. Бүген биредә көн дәвамында кичкенәләр, балалар, өлкәннәр, урта буын кешеләре, кичкенә апушлар шигырьләр сөйләде. Тукайыбыз яшәгәндә халкыбыз мәңге яшәр.
Илсия Валиуллина, Тимур Ахметов, яңалыклар. Габдулла Тукайга 130 ел тулуу оңайынан Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать белән чыкты. Анда шундый юллар бар. Тукайның шигъри шедеврлары күпләгән буын вәкилләрен тәрбияләүгә зур өлеш кертте. Ә туган тел шигыре бүген дә халкыбызның гимны булып тора. Нәкъ менә Тукай туган көндә 26 апрельдә Татарстанда туган тел көнен билгеләп үтүне бик дөрес дип саныйм. Үлемсез шигърият дәхи татар халкының рухи үсеше юлын һәрчак яктыртып барсын. Безне игелекле гамәлләргә һәм олы казанышларга илһамландырсын, диелә президентның мөрәҗәгатендә. Шуннан да Тукай шигырьләренең яшь буынны тәрбияләүдәге әһәмияте шиксез. Моны бүген Чаллының Гали Акыш исемендәге 84-нче лицей-интернаты шәкертләре дә раслады. Әлеге уку йорты бер көнгә 19-20 гасырлар чигенә чумды. Гасырлар аша сәяхәттә Айгөл Юнысова да булып кайтты. Лицейда Тукай рухы хөкем сөрә. Укучылар һәм укытучылар бер көнгә генә булса да бик шагыйрь замандашлары. Кызлар калфактан, ә егетләр кәләпүштән. Яшь шагыйрь укучылар арасында илһам эзли сыман. 26 апрельнең гади генә сишәмбе көн түгеллеген лицей-интернатның һәр бүлмәсеннән яңгыраучы Габдулла Тукай шигырьләре дәлилли. Татар телендә белем бирүче укытучылар укучыларны Тукай оныклары, Тукай шәкертләре итеп тәрбиялиләр. Шигырьләрен күп укыйбыз, һәм өйрәнәбез. Без аның турында һәрбер дәрес булса, һәрбер дәрес сөйләшәбез. Аның турында искә төшерәбез аны. Мин Тукайны садиктан ук беләм, мәктәптә күп аны укыдым. Аның китапларын, әсәрләрен, әкиятләрен, шигырьләрен укыдым. Шигырьләрен күп яттадым инде. Аның гомере бик авыр, ул күп шигырьләр язган, балаларга әсәрләр язган. Ул Кырлайда яшәгән, Кушлавычта, төрле җирләрдә булган. Көтмәгәндә бөек шагыйрь үзе дә лицейда пәйда була. Тамашачы залыннан сәхнәгә күтәрелә. Халкым, танысыңмы син? Шагыйрь, язучы, журналист, тәрҗемәче Тукайны. Онытмадыңмы? Бәлки 21 гасырга минем кыяфәтем килешмәде. Тукай оныкларын күрү өчен гасырлар аша сәяхәт кыла. Аны татарның рухи тормышы, әдәбиятка, туган илгә карашы борчый. Укучылар сынатмый, сәхнәдән шагыйрьнең әкиятләрен, шигырьләрен яңгыраталар. Бүген Гали Акыш исемендәге лицейдан Кушлавыч авылы, Уральск шәһәре, Мутыгыя мәдрәсәсе, Пешән базары һәм Казанга юл салынды. Күтәрербез, Баралтык арасында. Кулыбыздан килгәнчә барсын да ремонтларбыз әле. Аллаһ бирсә, бер дигән итеп яшәп китербез әле каршы. Укучылар Габдулла Тукайның туган як, Газиз йорт темасын дәвам итеп, Бушра, Яңа чор, Яңа дәвер спектаклен күрсәтте. Әсәр татар авылларының аяныч хәлдә булу проблемасын күтәреп чыга. Бәйрәм ахырында халык шагыйре янәдән тамашачылар халык арасына кирип югалды. Айгөл Юнысова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары билгеле булды. Быел бу шагыйрь Газинур Мурат, рәссам Нәҗип Нәкаш һәм Болгар шәһәрчеге музей тыелыгында Болгар цивилизациясе экспозициясын төзегән иҗади төркем. Премияларны Рөстәм Миңнеханов бүген Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында тапшырды. Исегезгә төшерәбез, Татарстан премиясына Чаллы язучылары Айдар Хәлим һәм Фәүзия Бәйрәмова да дәгъва кылган иде. Күңел радиосы дулкыннарында да бүген Тукай моңнары тынмады. Көн дәвамында туры эфирга язучылар, балалар, китапхана хезмәткәрләре, тел белгечләре килде. Тыңлаучылар өчен төрле бәйгеләр оештырылды. Әдәби фестивальнең иң кызыклы мизгелләре киләсе сюжетта. Туры эфирда 58-нче мәктәп укучылары алар Тукайның туган тел җырын Курайда башкарды. Татар халкының гимнына әйләнеп барган бу җыр бүген Күңел радиосында бер тапкыр гына яңгырамады. Еллар узу белән Габдулла Тукай һәм туган тел аерылмас төшенчәләргә әверелде. Тукай бөтен татар халкын оештыручы, аның уртак әрнүләрен дә, шатлыкларын да белдерүче рухи көч дибез. Рух дигән сүз ул юнәлеш дигән сүз, мәсләк. Тукай безгә юнәлеш биреп тора. Ул безгә ориентир.
Тукайга мин кайта-кайта аның шигырьләренә сокланам диясем килә. Чөнки мин үзем китапханәче буларак аның шигырьләренә бик еш мөрәҗәгать итәм. Ул шундый фәлсәфи шигырьләр, шундый төптән уйланып язылган шигырьләре. Яшь кенә 27 яшьлек егетне шулай итеп уйлау, шулай итеп язу гомумән мөмкин түгелдер дип карыйм мин. Радио долкыннары аша тыңлаучылар белән дә төрле бәйгеләр оештырылды. Интерактив биремнәрнең берсе шәһәрдәшләр өйләрендә булган Тукай китапларын фотога төшереп социаль челтәргә җибәрергә тиеш иде. Безнең тыңлаучылар бик актив катнашты. WhatsApp аша, SMS аша, ВКонтакте социаль челтәре аша алар безгә бик күп яздылар, шалтыраттылар, Тукай турында сөйләделәр. Менә бу тыңлаучылар арасында яшьләр бик күп, шунысы бик куандырды. Әдәби фестиваль көн буе дәвам итте. Дистәләгән язучы туры эфирга килде. Көн дәвамында күңел дулкыннары аша милли моңнар, Тукай шигырьләре яңгырады. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Бакчалар игътибар үзәгендә Татарстанда янгынга каршы режим кертелде. Менә монда ачык люк, балалар кулдан ышкынып төшүп китәргә мөмкин. Ачык канализация коюсы өчен кем җавап бирә? Хәбәрчебез ачыклады. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 27 апреля в КДК КамАЗ. С 6 по 12 июня приглашаем в летний танцевальный лагерь на горнолыжной базе Федотова. Педагоги лагеря – звездные участники проекта «Танцы на ТНТ». Успейте приобрести путевки по выгодным ценам. Телефон 8 927 475 0029. Спешите! Вы еще можете купить мужскую одежду Пеплас за половину цены. Количество товара и размерный ряд ограничен. Подробности в магазинах Пеплас. Жесткие, мягкие, астигматические, ночные, возрастные и цветные линзы в салоне Челны Оптика. Новый город 4001, телефон 45 12 46 и Новый город 116, телефон 45 12 45. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Татарстанда янгынга каршы куркынычсызлык режимы кертелде. Янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре күз уңында хәзер бакча ширкәтләре. Нәкъ менә биредә хәзер эшләр гөрли. Шәһәрдәшләр бакча җирләрен төзекләндерә, биләмәләрен чүп-чардан арындыра, куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәүчеләргә карата протоколлар төзеләчәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. На улице нельзя будет поджигать, разводить костры. Все поняла, спасибо. Әлеге участокны шәһәрдәшләр күптән түгел генә сатып алган. Бүген койма белән әйләндереп алырга тиешләр. Шуңа күрә хуҗалар тизрәк чүп-чардан арынмакчы. Учакны карап торабыз диләр, әмма бу кагыйдә бузу. Инспекторлар утны сүндерергә буйырды. Все под контролем, мы следим. Есть бочка с водой, обязательно все затушится. Все сделаем как надо. Спасибо. Менә чираттагы участок хуҗасы учагын сүндерергә ашыкмады. Инспектор таләпләре белән дә килешмәвен белдерде. У меня здесь есть вода. Что, я не могу вот такой кусочек? В бочке можете? В чем есть бочка? Господи. Как при чем? Разводить открытые огни запрещено. Да все запрещено у нас. Только ничего никто не делает. Зачем? В бочках можно? Ну в бочках можно и все. Инспекторлар тагын бер җитди кагыйдә бузуга тап булды. Чүп-чар контейнеры янында кресло яна. Янында беркем дә юк. МЧС хезмәткәрләре бу хакта бакчачылык ширкәте рәисенә хәбәр итте. Ут вакытында сүндерелмәсә, очкын коймага үрелеп, корыган үләнгә төшәргә, аннары йортларга сикерергә мөмкин. Бакча ширкәте рәисе әйтүенчә, чүпне элеккечә генә чыгарганнар. Бүген инде контейнер тагын туп-тулы. Мы находимся рядом с... Без гидростроитель бер бакча ширкәте белән рәттән. Аның мәйданы зур, 80 гектар. Әни бары кичкенә 6 контейнерлары бар. Шул ширкәттән чүпне безгә ташыйлар да инде. Янгын күзәтчелеге белгечләре тагын бер кат кисәтә. Участокларда чүп-чар яндыру тыела. Так как на республике введена Татарстанда янгынга каршы режим кертелде. Кагыйдәләрне бозган очракта штрафлар каралган. Аларның күләме 2 тапкырга арттырылды. Гражданнар өчен 2000-нән алып 4000-гә кадәр, вазифа затларга аның күләме 15000-нән алып 30000-гә кадәр, юридик затларга штраф 500 000 сум күләмендә билгеләнде. Янгынга каршы режим 16 майга кадәр дәвам итәчәк. Фәрида Сабирҗанова, Елена Камалова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.
Кумарлы уйыннар оештырушылар гаражларга күченгән. Шоллыда птицевод 1 дип аталучы гараж төзелеш кооперативы майданында 39 яшьлек ир-ат тоткарланды. Ул биредә ел башыннан автомат уйыннар оештырган. Уен залы ябык режимда билгеле бер даирә кешеләре өчен генә эшләгән. Хәзер законсыз кәсеп белән шөгыльләнгән ир-атка карата җинаять эше кузгатылды. Аңа 6 елга кадәр иргеннән мәхрүм итү һәм 500 мең сум күләмендә штраф яный. Шәһәр үзәгендә канализация койысы ачык тора. 9-нчы комплекста 2 атна дәвамында люк капкачсыз тора. Кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип хәбәр итте. Әлеге канализация койысы өчен кем җавап бирә? Хәбәрчебез ачыклады. Айсулу Басырова көн сайын әлеге юлдан баласын бакчага илтә. 2 атна элек ул люкның ачык булуын күрә. Чиремнәр үсә башлагач койыны күрмичә шәһәрдәшләр чокырга төшеп китәр дип борчыла ул. Балалар кулдан ышкынып, төшеп китәргә мөмкин. Балаларга опасно. Бала телефон тотып барганда, үземнең бала якын килде, тотып калдым. Телефонга карап бара. Ашык кыйга балалар гына түгел, олылар да төшеп китәргә мөмкин. Ул машина юлы янында урнашкан. Ничего хорошего. Биредә балалар йөри караңгыда күренми төшеп китүең ихтимал. Конечно, куркыныч. Куркыныч аны. Алан кеш булса исеркләргә дә инде төшеп китәргә мөрт. Бала гына түгел. Без Шаллы су каналы оешмасына мөрәҗәгать иттек, белгечләр урынга тиз килеп җитте. Җентекләп караганнан соң кыйның капкачы чокырга төшеп киткәнлеге ачыкланды. Белгечләр фаразлавынча, люк өстеннән автомобиль үтеп китеп капкачны ваткан. После проверки. Белгечләр люкның канализация кыйсы булуын ачыклады. Ул Шаллы су каналы оешмасына карый. Хәзер аны төзәтү өчен авариялы бригадалар эшкә җәлеп ителде. Алар кыйның капкачын алмаштырачак. Коммуналчылар шәһәрдәшләрне игътибарлы булырга чакыра. Ачык калган кыйларга тап булган очракта Шаллы су каналы оешмасының кайнар элемтәсенә шалтырату сорала. Ел башыннан белгечләр дистәгә якын шундый мөрәҗәгать кабул иткән. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. КамАЗ белгечләре җитештерүне җайга салырга, хәтта самолетны кулга төшергән кешеләрне дә ачыкларга сәләтле. Саулык, сәламәтләндерү комплексында автогигант хезмәткәрләре өчен яшьләр форумы үтте. 2 көн эчендә заводның 80 белгече төрле мастер-классларда, белемне арттыруга юнәлтелгән дәресләр һәм спорт чараларында катнашты. Быел форум катнашучылары өчен үзенчәлекле программа әзерләде. Нигездә ул 3 төп компетенцияне үстерүне күздә тота. Слишком много, наверное. Мәгълүмат бик күп, барысында 2 көн эчендә җиткереп булмас иде. Шуңа күрә чаралар санын әзәйтергә туры килде. Бар игътибарны 3 юнәлешкә бирдек. Бу уңышлы коммуникация, лидерлык һәм җитәкчелек итү. Форумның беренче көнендә КамАЗ белгечләре эшлекле уенда катнашты. Тест үттеләр. Мондый форум даими уза. Оештыручылар елда катнашучыларны яңа чаралар, дәресләр белән шатландырырга тырыша. В эти 2 дня, именно в этот Форумда КамАЗда эшләүчеләрнең аерым категориясе катнаша. Быел бу заводның яшь белгечләре. Компания җитәкчелеге аларга зур өметләр баглый. Заводның киләчәге әлеге белгечләрдән тора. Форум яшь белгечләргә үзләрен лидер, җитәкче буларак күрсәтү өчен яхшы урын. Возможность познакомиться, в первую очередь. Второе – это возможность. Форум башкалар белән танышу, аралашу һәм белемне арттыру өчен мөмкинлек бирде. Бу белемнәрне эштә кулланачакмын. Сферы КамАЗа у себя в Казахстане. Мин Казахстаннан форумга кадәр КамАЗ заводын күргәнем, аның эшчәнлеге белән танышканым булмады. Биредә бик күп белгечләр белән таныштым. Форум ахырында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән командаларга бүләкләр тапшырылды. Айгөл Юнусова, Константин Величко, яңалыклар. 30 апрельдә шәһәрдә хәтер көне. Вафат булган якыннарның каберләрен зиярат кылу гадәттәгечә апрельнең соңгы шимбәсендә узачак. Зиратларга кадәр автобуслар йөриячәк, транспорт барлык проспектлар буенча иртәнге 8-дән кичкә 5-кә кадәр хәрәкәт итәчәк. Иске шәһәрдә автобуслар автостанция һәм пединститут тукталышларыннан кузгала. Йөрү бәясе 20 сум. Шаллы коммуналь хуҗалыгы оешмасы зиратта җыештыру өчен кирәкле эш кораллары белән тәэмин итәргә әзер. Йолдызлык фестивалендә шәһәрнең 5 иҗади коллективы һәм җырчылар призлы урыннар алды. Республика күләмендә уздырылуы бәйгегә 16 ел тулды. Ел сайын фестивальдә Шаллының яшь талантлары катнаша. Бу юлы хореография номинациясендә Татарстан бисеринки коллективлары Медейка Бахидзе һәм София Куюкова дуэтлары жюри әгъзаларының күңелен яулады. Вокал буенча Лия Ахтамова һәм Марина Ищенко үз яшьтәшләре арасында 1 һәм 2 урыннар алды. Барлык җиңүчеләргә дә истәлекле бүләкләр тапшырылды.
27 апрельда КамАЗ мастер командасы Астраханда Каган алтыны ралли рейдына катнашачак. Спортчылар бүгін инде ярышлар узачак урында, кым калкулыкларында узышлар 4 көн дәвам итәчәк. Спортчылар Астраханның борынгы Кремль яныннан старт алачак. КамАЗ мастер командасыннан биредә 6 экипаж катнаша. Аларны тәҗрибәле пилотлар Эдуард Николаев, Айрат Мәрдиев, Антон Шибалов, Андрей Каргинов, Дмитрий Сотников, Сергей Куприянов җитәкләячәк. Бу ралли безнең команда өчен яңалыкларга бай. Ярышларда Эдуард Николаев экипажы яңа капотлы автомобильне сынаячак. Ә Сергей Куприянов газ, дизель ягулыгында эшләүче КамАЗда узышачак. Юл озынлыгы 1000 чакрымнан артык Каган алтыны ралли рейдлар буенча Россия чемпионатының 2нче этабы. Ярышларның җиңүчесе 30 апрельдә билгеле булачак. Шолы рингында Италия һәм Россия очрашачак. 14 майда КамАЗ һәм шәһәр төзүче геройлар призына бокс ярышлары узачак. Барлыгы 8 пар Россия җыелма командасы составында татарстанлылар да бар. Әлегә аларның исемнәре сер итеп саклана. Быел турнир 20нче ел уза. Спортчылар өчен график төзелгән. 12 майда көрәш клубында беренче тренировкалар узачак. Теләгәннәр өчен танылган спортчылар мастер-класслар үткәрәчәк. 14 майда ярышлар Ярчалы спорт мәктәбендә уза. Направление бокса как в республике, так и в городе. Шәһәрдә дә, республикада да бокс юнәлеше үсеш ала бара. Спортчылар арта, әзерлек дәрәҗәсе дә югары. Республикада боксчылар күбрәк чалыны үз итә. Барыгызны да Шигърият бәйрәме белән котлап, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.